Хәерле көн, хөрмәтле президентыбыз Рөстәм әфәнде һәм конгресс кунаклары. Сезгә Сан-Францискодан кайнар сәламләр китердем. Рөстәм әфәнде, сез безнең мәхәлләбезгә ике тапкыр килдегез. Без бик шатландык. 2016 елны ноябрьдә, аннан соң үткән елда килеп чыктыгыз. Мине белмәгәннәр өчен үземне әз генә итеп таныштырыйм. Минем исемем Рөкия Сафа, Сан-Франциско татары. Япониядә туып үстем. Безнең тамырларыбыз Татарстан һәм Башкортстандан. Америкага 1964 нче елда күченеп килдек. Без күченгәндә Сан-Францискода 1960 нчы елда төзелгән Американ төрки-татар мәхәлләсе эшләп килә иде. Без шул мәхәлләдә хәзер дә бик күп катнашып эшлибез. Минем ирем Даян Сафа хәзер инде 29 ел безнең мәхәлләбезнең имамы. Безнең үзәк Сан-Франциско татарлары гына түгел, Калифорния штатының башка шәһәрләрендә гомер итүче ватандашларыбызны да берләштерә. Мәхәлләбезнең төп бурычы, Америкада яшәүче татарлар белән динебез, үз туган телебезне, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калуга ярдәм итү. Озак еллар Америкада яшәсәк тә, Рамазан, Корбан, Мәүлед һәм Сабантуй кебек зур бәйрәмнәрне калдырмыйча үткәрәбез. Һәр елны Рамазан аенда 30 көн тәравих намазлары да була. 1970 нче елларында татар балаларына дин дәресләрен, намаз укырга һәм Тукайның шигырьләрен, татарча телләрен өйрәткән идек. Ләкин бу көндә, кызганычка каршы, инде хәзер балалар бик әзәйде. Шуның өчен шундый дәресләр юктыр. Иншалла, киләчәктә тагын булыр. Шәһәребездә үзебезнең мөселман зияраты да бар. Рамазан, Корбан һәм Мәүлед бәйрәм көннәренең алдында барыбыз шунда барабыз да, 180 дән артык безнең артык зиярәтләребез бар. Аларны елына өч тапкыр барып чистартабыз, чәчәкләр куеп, бәйрәмнәргә әзерлибез. Аннан башка да бездән киткәннәргә хатем укырга, сез дә Коръән ашы әйтәсез, елына өч тапкыр уздырабыз. Шул вакытта һәрбер вафат иткән безнең әгъзаларыбыз, Америкада вафат иткән булса да, чит илләргә килеп вафат иткән булсалар да, аларның исемнәрен берәм-берәм укып чыгабыз да, аларны хәтерлибез. Безнең мәхәлләбездә 270-280 тараф кешеләре бар, әгъзаларыбыз бар. Аның да бер йөзгә якын Калифорниядән тышта торучылар да бар. Без, чит илләрдә яшәүче татарлар, милли гореф, гореф-гадәтләребезне, татар ашларны сакларга зур әһәмият бирергә тырышабыз. Шул хөрмәттән ел саен декабрьнең беренче атнасында татар ашларыннан, бездә bake sale дип әйтелә, татар ашларын сату бәйрәмен үткәрәбез. Аның өчен без бер айга якын ноябрь аеннан әзерләнәбез. Мәсәлән, бу елны 970 пәрәмәч эшләп куйдык, 150 пирожки булды, 123 почмак, 4000 гә якын вак пельмень, Аннан соң. Бәрәңге пәрәмәчләре, кабактан, йомыркалы белән кәбестәләрдән зур бәлеш, 80 кисәк, зур-зур кисәкләр, чәк-чәкләр, суган шурпалары, катык, каймак һәм татарның төрле-төрле тәмле чөҗеләрне дә әзерләдек. Боларның күбесен дә берничә атна вакыт алды. Әлбәттә, кайсы берсен туңдырып та куябыз, шул көнендә аннан соң кыздырып, мичләрдә пешереп ашатабыз. Шул көенчә пешер, туңганнарны алып китүчеләр дә бар. Ә чүпрәле ризыкларны инде шул көнне иртән инде пешерәбез. Безнең пешергән ризыкларны милләтләшләребез, үзебезнең татарлары гына түгел, күрше тирәдә танышлар, американцлар, дусларыбыз, барсы да күп итеп һәрвакыт инде көтеп торалар шуны. Декабрьнең ничәсендә була дип, һәр инде ноябрьдә бөтен телефоннар безгә килә башлый. Шуңа күрә яшь карт булышырга барыбыз да киләбез, әзерләнергә. Бүгенге көндә, Аллага шөкер, барыбыз да ач түгел. Теләгән һәр ризыкны таба аласың, сатып ала аласың. Әлбәттә, татар ашын башка җирдә таба алмыйсың. Бездә юктыр. Ләкин безнең шушы татар ашларын пешереп, яшь яшьләргә мастер-класслар ясап, үзебезнең мирасыбызны саклап, буыннар буынга тапшырырга безнең мирастыр. Әгәр дә без бу эшне туктатсак, киләчәк буыннар боларның берсе дә белмичә, өч кабартма катлы бургерлармы ашарлар? Bake sale'дан башка ел саен пельмень һәм шашлык мәҗлесләре дә үткәрәбез. Итле пельменьләр генә түгел, анарга кәбестәләр, бәрәңгеләр, эремчекләр дә кергән пельменьләр белән кунакларны каршы алабыз. Шулай ук Тукай бәйрәме, Әниләр көне һәм башка чаралар узып тора. Татарча шигырьләр, җырлар өйрәнәбез, бәйрәмнәр саен халыкны татар ашлары белән сыйлыйбыз. Кызым Адилә белән без инглиз телендә аш китабы да чыгардык. Һәм пәрәмәч, татар ризыкларны тирә-яктагы барлык дусларыбыз, безнең танышларыбыз һәрвакыт көтеп торалар, кайчан безне тагын кунакка чакырырсыз дип. Бик яраталар безнең татар ашны. Рәкыя ханым, регламент буенча, рәхмәт. Рәхмәт. Алла, Аллага шөкер, безнең оныгыбыз 9 яшьлек кызыбыз бар. Хәзер ул да инде 5 яшь вакытыннан безнең белән бергә пәрәмәчләр, пельменьләр дә пешерергә булыша. Мин бер кая кунакта булганда да һәр вакыт нидер татар ашларын пешерәм чит илләргә барганда. Шуңа күрә юлга чыкканда иң беренче эш итеп сумкаңа кечкенә генә мин уклавымны салып китерәм. Баштагы елларда безнең сабан туйларыбызга һәр гаилә үзебезнең ризыкларны китерә идек. Мәсәлә, шашлыклар әзерли идек. Ләкин соң бер 10 елга якын кунакларыбыз арта башлады. 200дән артык кеше җыела башлады. Ул да яңа безнең Татарстан якларыннан күчеп килгән татарлар безнең Сан-Франциско тирәсендә бик күбәйделәр. Алар елдан-ел арткач, ләкин дә алар киләләр дә, ашлары юк, баштагы бер-ике ел. Ашлар китермиләр. Ни сәбәбе? Чөнки алар Казаннан килгәннәр, Казанда беркем дә үзенең ашларын итми. Монда ашлар сатып аласыз. Бездә ул юк иде. Хәзер инде шуның өчен без үзебезнең мәхәлләбездә дә бу кунакларыбыз да килгән вакытта ашлар булса дип, зур-зур савытларда пылаулар, өчпочмаклар, аннан соң коймаклар, чәкчәкләр һәм бик күп башка тәмле ашлар да әзерләп торабыз. Сез дә рәхим итегез, безнеке һәрвакыт июньнең соңында була, һәр ел. Шуны әйтеп куйыйм, Татарстанның Конгресс һәм дә мәдәни министрларының рәхмәт, шул Сабантуйларга да безгә җырчылар, җырчылар, биючеләр җибәрәләр. Без бик аларга куанабыз. Безнең бу Сабантуй паркларында татар милли ризыклары куелган өстәлләр әзерләнгәч, татар музыкалар уйнап торганда, туган көн көйләр Туган көйләр яңгыраганда, халкыбыз үз туган телләрендә җырлый, бии һәм Сабантуйда катнашучыларны барсы да, берничә сәгатькә генә булса да, туган җирләренә әйләнеп кайткандай, сулышын тамырлары белән яралашудан тоялар. Мәҗлесләр бик күп бездә, ай саен нидер безнең мәхәлләдә була. Шуның өчен оештырып кына торырга кирәк. Һәр атна, һәр, һәр ай нидер була, бездә булып тора. Бүген бирегә бик матур күргәзмә оештырган булгансыз, бик матур татар ашлары буенча. Аларны әзерләү серләренә дә өйрәттеләр. Бу эшне киләчәктә дә дәвам итәргә кирәк. Бөтен дөньядан килгән милләттәшләребезгә шуны әйтәсем килә, татар ашлары, ул халкыбызның бөек мирасы, аны саклау, яшь буыннарга тапшыру һәркемнең изге бурычы. Бу, әби-бабайларның, әти-әниләрнең васыяте безгә. Ризык ул яшәү чыганагы. Аны хөрмәтләү халкыбызның ерак гасырлардан килгән гореф-гадәте. Әйдәгез, бергәләп бу матур традицияне дәвам итик. Озын сүзнең кыскасы, киләчәк буыннар да үзебезнең гореф-гадәтләребезне, татар ашларыбызны югалтмасыннар иде. Бик зур рәхмәт. Амин, амин, бик зур рәхмәт. Сез бик дөрес әйттегез. Менә безгә менә шундый апайлар, абыйлар үрнәк. Менә ничек итеп, ул бит Татарстандамы, каядыр Башкортстанда яшәгән кеше түгел. Менә гел Япония, Америка, хәзер Америкага баргач, кайда татар ашы ашап була, беләсез инде. Мин булганым бар анда. Шуңа күрә яңадан бер матур итеп кул чабыйк әле, рәхмәт әйтик әле.